Бу кичәгә сез килмәгән булсагыз, мин генә басып торып, җырчылар гына җырлап бер ни дә кыла алмаган булыр идек. Шуңа чын күңелдән әйтәм, кулымны йөрәгемә куеп, бик зур рәхмәт сезгә. Чынында балык мистәсе бик талантларга да, шәхесләргә дә бай як бит ул. Уйлап карасагыз, тарихына әз генә кире чигенсәгез, кемнәр генә тумаганда, кемнәр генә чыкмаган бездән. 25 язучы шагыйрь. Шуларның арасыннан 2 Тукай премиясе лауреаты. Артистлар Равил Шәрәбиев белән Роза апаның исемен генә атаудан итра. Равил абый Тукай премиясе лауреаты. Бездән чыккан 15 җырчы артист. Шуларның берсен генә искә төшереп үтерәм. Михайлов дигән безнең опера җырчыбыз СССР күләмендә премиягә ия булган һәм Мәскәүнең үзенең